Безнең урамның чаты бар. Бер күрше анда идея белән чыкты да, без аны поддержали. Шулай бер көн ичендә Казанның Хыял урамындагы йортларда яшәүчеләр махсус хәрби операциядагы якташ ир-егетләр безгә матди ярдәм җыйган. Мондагы 10 йортта өлкән яшьтәгеләрдә физик мөмкинлеге чикле кешеләр дә тора, читтә калучы булмаган. Безнең урам бик дус, бик актив. Шуңа күрә без дә читтә калмадык инде урам белән. Бөтен ил белән җыелышып, безнең малайларга булышсак, бу җиңүне якынайта алабыз дип уйлыйбыз. Хыял урамындагы йортларда яшәүчеләр беренчеләрдән булып алга һәм тимер батальоннары өчен 25 000 сум җыеп күчергән. Бу эшне дәвам итәргә телиләр. Җыелып җибәрдек акча, хоть әзрәк кенә булыр дип, файда балаларга. Безнең урамдан да булай бөтен кеше җыйса, наверное, әйбәт булыр иде. Это было по зову сердца, в принципе. Татарстанның ДАСАВ берләшмәсе Украинадагы махсус операциядә катнашкан хәрбиләргә ярдәм итү максатыннан счет ачкан иде. Анда тупланган сумма ир-егетләрнең ихтыяҗлары өчен тотылачак. Таких поступлений очень много. Счетка матди ярдәм күчерүчеләр шактый. Өлкән яшьтәгеләрдә студентлар да битараф калучы юк. Казанның Хыял урамында яшәүчеләрне дә билгеләп үтәсем килә. Алар җибәргән акчага хәрбиләр өчен кирәк-ярак алачакбыз. Хәрбиләрне кирәк-ярак белән тәэмин итүгә һәркем өлеш кертә ала. Матди ярдәмне экранда күрсәтелгән реквизит буенча күчергә мөмкин. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.